أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun har barşalarımızga da. Endi köplerimizden şunday halatli bulgаны bardır. Tırmışımızda bütün bir jetişli. Aşarga, şerge, kiyimimiz var, gayle, hatın, irimiz, balalarımız var. Qarab turgan burçlarımız yok. Lakin көңелебез нишләптер тыныч түгел, нәрсәдер өмет итә, нәрсәдер көтә, һәм нәрсәгәдер омтыла һаман. Кай вакытта кешеләр менә шушы рәхәт тормыштан үзләренең тормышларын авырайта башлыйлар, шушы күңелләрендә нәрсәдер җитмәүдән. Кемдер чыгып китә сәяхәткә, авыр сәяхәткә. Кемдер авылга күчеп китә, шәһәрдә нәрсәдер җитми дип. Кемдер киресенчә авылдан килә, монда миңа шәһәрдә нәрсәдер кирәктер дип. Кемдер хатынын айыра, кемдер идән чыгып китә. Менә шулай итеп, һаман кеше нәрсәдер эзли, табырга тырыша. Менә без санап киткән әйберләр, аларның берсе дә күңел тынычлыгы бирми. Әгәр дә синең күңел тынычлыгын югалткансың икән инде, бу ысуллар белән генә аны табып булмый. Яңа кием алып, я булмаса тирә-яктагы мөхитеңне үзгәртеп, бу бары тик вакытлыча гына ярдәм итә. Гәрчә психологлар шушы киңәшне бирәләр. Эшегезне алыштырыгыз ди, тегеләйтегез, булайтегез, буны алыштырыгыз ди. Ә бит синең күңел халәтең шул ук кала. Моның сәбәбе нәрсәдә икән? Моның сәбәбе, мөхтәрәм кардәшләр, бер. Ул да булса, дөньяны ярату, дөньяга мөкиббән китү һәм дөньядан күп нәрсәне өмет итү. Шушы дөнья синең хыялларыңны аклар дип өмет итү. Һәм сиңа бәхет китерер дип өмет итү. Менә бу кешенең иң зур алдануы. Ни өчен дигәндә, кеше дөньяда гаделлек эзләсә, ул аны бер вакытта да тапмаячак. Һәм тапмагач аның күңеле төшә. Ләкин ул кеше аңламый, дөньяда абсолют гаделлек юк икәнен. Аңласа, ул шундук тынычланыр иде. Кеше мәсәлән шулай аңламый, бу дөнья аңа мәңгелек ләззәт китермәячәк икәнен. Әйтик, кеше бәхетне эзли мәхәббәттә. Менә ул гашык булды, әле генә яңа гына. Ничектер рәхәт эчеп йөри. 1 ел, 2 ел, 5 ел үтү белән элекеге халәте кире кайта. Чөнки бу вакытлыча гына бирелгән ләззәт икән. Бу бәхет түгел, бу ләззәт кенә булып чыккан икән. Тәмле ризык ашап карый да, шушы ризыкны ашап бетергәч, 3нче, 4нче, 10нчы тапкыр ашаганда, инде хәзер ул ләззәтне кичерми ул. Тагын бәхет бирми. Бу дөнья кешегә шулай ук бөтен ышанычларын аклап бәхет бирә торган урын түгел икән. Димәк, безгә нәрсә кирәк соң? Күңелебезгә нәрсә җитми? Күңелебезгә җитми ахирәткә ышану, ахирәткә иман китерү. Әлбәттә, булар бөтенесе бәйле Аллаһ Тәгалә белән. Аллаһ Тәгаләгә ышанып, иман китереп, аңа тәвәккәл кылып, аны гына үзебезнең бөтен хыялларыбызны тормышка ашыручы зат буларак тану. Ул гына түгел, ярату. Һәм иң кызыгы шунда, Аллаһ Тәгалә дә безне ярата. Ләкин бу дөньядан айырмалы буларак, Аллаһ Тәгалә бездән бер нәрсә дә көтми. Аңа бер нәрсә дә кирәк түгел. Бу дөньяда син, мәсәлән, яхшы итеп пенсияга чыгам дисәң, гомерең буе эшләргә кирәк. Балаларыңнан игелек күрәм дисәң, гомерең буе аларын тәрбияләргә кирәк. Хатының сиңа матур мөнәсәбәттә булсын дисәң, шубы машина алып бирергә кирәк. Ә Аллаһ Тәгалә бездән бер нәрсә көтми. Аллаһ Тәгалә безгә булай да бирә. Бары тик син аны яраткына. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, фазкуруни азкуркум. Мине искә алыгыз, мин дә сезне искә алырмын. Ягъни бары тик аны искә алып, исеңдә тотып, яратуны гына тели Аллаһ Тәгалә. Һәм алмашка ул безгә бирә күңел тынычлыгы. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы күңел тынычлыгына ирешер өчен Аллаһ Тәгалә ахиратны аңлаганнан соң, кабул иткәннән соң, монда бит бар мөселман иманлы кешеләрдә. Алар да күңел тынычлыгына ирешә алмыйлар. Ни сәбәпле? Канәгатьлек, ризалык булмау сәбәпле.
Ягъни алар үзләренең хәлләренә канәгать һәм риза түгел. Бу чынлыкта исә Аллаһы Тәгалә белән риза түгеллекне аңлата. Мәсәлән, кеше риза түгел ямсыз булуы белән, фәкыйрь булуы белән, ялгыз булуы белән, я булмаса эшенең начар булуы белән, авыр булуы белән, якын тирәдәге кешеләре белән ул канәгать түгел, әти-әнисе белән канәгать түгел, баласы белән, хатыны белән. Әмма бит бу Аллаһы Тәгаләнең биргән тәкъдире. Ягъни сиңа насыйп иткән әйберләре. Син аларны кабул итеп, ничек бар шулай рәхәтен күрсәң, үзеңә бер рәхәт булыр иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит, мәсәлән, хатын мисалында, хатын кызды ул кәкре кабырга ди, сез аны үзгәртергә тырышсагыз, сындырырсыз ди. Ничек бар шулай рәхәтен күрәгез ди. Әти-әнидә ничек бар менә шулай? Әйе, синең әти-әниң Абрамович булмаган, нишләтәсең инде аны? Алар гади тракторист, гади доярка, әмма ул синең әти-әниң, Аллаһы Тәгалә биргән тәкъдирең ул синең. Һәм син шуны канәгатьлек белән кабул иттең икән, аларны яраттың икән, күңел тынычлыгына ирешә аласың. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу канәгатьлек һәм ризалык бик тыгыз бәйле сабырлык белән. Сабырлыкның нигезендә ята канәгатьлек һәм ризалык. Кемдер сабырлыкны түземлек белән бутый. Авырлык килсә, мәсәлән, түзәсең инде ди, бу сабырлык түгел, бу түзү бу. Мәсәлән, сине бәйләп куялар да аягыңны кисәләр. Син кычкырасың, акырасың, ярдәмгә чакырасың, әмма бер нәрсә эшли алмыйсың, бу түзү бу. Әмма шушы вакытта әлхәмдүлилләh дип әйтсәң, шушы авыртуга, я Раббым, мин канәгать, мин риза дисәң, менә бу сабырлык була. Сабырлык менә шушы канәгатьлек белән бәйле. Шуңа күрә дә хәзерге заманда олы кешеләр әйтә, кешегә сабырлык җитми ди. Менә бу аларның сүзләрен әйтеп тыңлап карасаң, карале, нәрсә, нишләп сабыр түгел икән кешеләр? Нәрсә инде бу? Нәрсә бирә инде бу дип уйлыйсың? Әмма сабырлык бирә икән бәхет һәм күңел тынычлыгы. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук күңел тынычлыгын безгә югалтыра күп мәгълүмат һәм информация булуы. Менә бу шулай ук күңел тынычлыгын югалтыра. Элекеге вакытта, мәсәлән, кеше авылда яши, радио юк, телевидение юк, телефоннар юк, интернет юк. Кеше сыйры бызауласа, аның өчен вакыйга. Кай вакытта атналар, айлар буе бер нәрсә булмый, бернинди үзгәреш юк. Һәм аңа борчылырга сәбәп тә юк. Әмма хәзерге вакытта бу илдә переворот, бу илдә революция. Монда фәлән кеше үлгән, фәлән кеше туган, су баскан, ураган. Менә буларның бөтенесен белеп тору бу мәгълүматларның безнең шулай ук күңел тынычлыгыбызны югалта. Шуңа күрә дә күңел тынычлыгына ирешер өчен, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Аллаһы Тәгалә һәм ахиреткә ышанырга. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә әлбәттә ышану шуны аңлата. Канәгатьлек, сабырлык кирәк. Һәм шулай ук кирәкмәгән әйбер белән кызыксынма. Кирәкмәгән әйберләрен тыңлама, карама. Менә шул вакытта син ирешәсең күңел тынычлыгына, рәхәтлегенә. Чөнки син бер кеше. Син бер кеше, шуңа күрә син бу дөньяда бөтенесендә яхшы якка барып үзгәртеп бетерә алмыйсың. Әмма үзеңне үзгәртсәң, синең якын тирәң үзгәрәчәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.